Районның дайы хезмәткәрләре кышкы тегәрмәчләргә күчәргә киңәш итә. Урамда һава температурасы 5 градус кына җылы сакланганда да тегәрмәчләрне олыштырырга була. Өстәвенә мөсимдә инде беренче генә кар төшмәде. Самый безнең инде хәзер вакытта куркыныч бозлавык, иртәнге катыра, пока карның җибү пока күренми әле. Шуңа инде гражданнарны кемнәр руль артында йөри тәкъдим итәрем инде тизрәк шипылы тегәрмәчләрне куеп бетерергә инде. Безнең 12дә 561 статьясы белән каралган, штрафы 500 сум. Әгәр дә инде шул кар яуган бозлавык вакытта җәйге тегәрмәчләр белән очраган вакытта инде гражданнарга 500 сум штраф салына инде. Мөсимдә берничә төн рәттән бозлавык хасил булды. Җәйге тегәрмәчләр көннәр суытуга катлана, куркынычсызлык ягыннан кышкылары күпкә ышанычлырак санала ди автосервис эшчеләре. Тегәрмәчләрне мин киңәш бирәм бер 3-4 елга бер алыштырып торырга. Чөнки аларның кортлары китә, шипылары кыйла башлый һәм резиналар хата. Беренчедән тегәрмәчнең шипылысының күплегенә карарга кирәк һәм елына карарга кирәк. Хәзер инде 4 көнлек вакыт инде. Шо алыштырсалар әйбәт була. Алыштырырга кирәк. Менә беренче кар яву белән юлларда куркыныч була башлый бит инде. Шуңа беренче эш итеп менә тегәрмәч алмаштырырга төштем инде. Машинага бер юлы шиплы һәм шипсыз тегәрмәчләр куярга ярамый. Шулай ук төрле размердагы, конструкциядагы, төрле рәсемле протекторлы тегәрмәчләр белән дә йөрү тыела. Сүз уңаеннан райондагы шиномонтажларда 14-15 радиуслы гади дисклы тегәрмәчне алыштыру баланслы уртача 600 сум тирәсе тора. Ә дискка шиплы шинаны кидертү һәм машинага куйдыру якынча 1000 сумга төшә. Бәясенә карап тормыйсың инде. Иминлек беренче чиратта. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.